Татарстан бөлі жыр һәм бию ансамблі. Hayırlı kеш, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген Балтачта зур бәйрәм. Чөнки без күренекле музыкант, композитор, аранжировщик, оркестрның җитәкчесе һәм баш дирижеры булган Татарстанның халык артисты якташыгыз Рәшит Мостафинның иҗади эшчәнлегенең 60 еллыгын билгеләп үтәбез. Сәхнәгә Балтач муниципаль районы башлыгы Рамил Рәшит улы Нутфуллинны чакырабыз һәм Татарстанның һәм Рәсәйнең атказанган Татарстанның халык артисты Айрат Хаметовны, ансамбльнең сәнгать җитәкчесен. Hayırlı gün, hürmetli rayondaşlar, kelgen qonaqlar, hürmetli bizning respublikamızın gururluğu bo'lgan ansambl. Bugün şundapta bir ko'rkam bayram. Endi mana olib boruvchi bir necha sekund ichida Rashid Tabiy Mustafinning nindi darajalarga ega bo'lganini aytib o'tdi. Shundapta ul birinchi siratda bizning rayondaş olarak rayonumuzning gururluğu çıkışı bilen Sosna avulundan bulgan. Şulay günde respublikamız halkının gururluğu olayganda da tugul, umumen bütün Tatar halkının ulu muzikantı zor gururluğu deb aytırdım ben. Biz Baltaşçılar şındapta onun bile gururlanabız. Bana indi onun indi bu yerden gitkenle de bir yılga yakın vakit uzun bara. Raşit abi Baltaş'ın indi o her vakit uzitti, yarattı. Onun balaşağı dolusu bile Sosna'da uzgan kişi olarak
Һәм инде безнең район халкы да аны чынлап та якын итте, үз итте. Шушы кыска гына гомер ичендә ул бик күп татар сәнгате өчен, татар музыкасы өчен бик күп хезмәт куйган. Татар музыкасын дөньяга чыгарган кеше дисәм дә ялгыш булмастыр. 60 елдан артык инде профессионал баянчы буларак, 50 елдан артык инде шушы ансамбльнең, Татар дәүләт җыр бию ансамбльнең музыка итәкчесе буларак бик күп илләрдә чыгыш ясаган кеше, 30дан артык илдә ул чыгыш ясап, үзебезнең беренче татар музыкасын һәм башка ил халкының музыкаларын яңгыраткан кеше. 14 төрле музыка коралында гына уйный белгән ул. Менә шушындый кеше безнең чынлап та татар халкының зур горурлыгы булырга тиеш. Һәм инде мин улы рәхмәтемне әйткәм Татар дәүләт җыр бию ансамбленә, алар үзләренең устазларын, үзләренең оркестр җитәкчеләрен онытмыйлар. Һәм менә бүген зур бөтен тулы коллективлар батышка килеп, матур шушындый матур кичә уздырырга килгәннәр өчен сезгә һәм инде җитәкчегез Юрий Леонидовичка гомумән бөтен коллективка улы рәхмәтемне белдерәм. Киләчәктә дә без ватандашлар сезнең белән бергә кулга кул тотышып эшләрбез дип ышанып калам. Безнең инде монда берничә еллык төзелгән шушындый килешү бар иде. Һәм инде минем тәкъдимем бу килешүне безгә яңа баштан торгызып, яңа баштан имзалап, дәвам итәргә кирәк дигән фикердә торам. Һәм һичшиксез безнең ватандашлар бу эшне хупларлар дип ышанып калам. Бик зур рәхмәт сезгә. Ничектер беренче тапкыр 35 ел сәхнәдә, но бүген ничектер әзрәк булып силкетеп тора. Гомердә булмаган хәл. Хөрмәтле халкым, хөрмәтле глава, хөрмәтле балташлар. Мин бик бәхетле кеше. Идемәктән мин 35 ел аның белән бергә эшләдем. Рәшәт Курч белән. Аңар бик зур рәхмәт. Алла рәхмәтенә җиткезәсем килә. Бөтен коллектив исеменнән, татар дөньясы исеменнән, идемәктән татар җанлы әти буларак. Һәм инде минем өчен бик куанычлы, чөнки иң беренче кызын миңа бирде. 33 ел бергә яшибез, шуңа күрә Аллага шөкер. Мин бәхетле шул яктан, һәм инде аның иҗаты белән гомер буе бергә бардык. Миңа булышты ул. Мин саңа җитәкче булганда инде 20 ел үтеп китте. Шуңа күрә менә 20 ел без бергә эшләдек. Бөтен авырлыкларны кичердек. Кыдай тәгалә аңар рухын өҗмәктә булсын. Һәм инде алар ул безнең күңелебездә, йөрәгебездә гомерлеккә. Татарстан дәүләт җыр бию Рәшит Мустафина. Рәхмәт. Җылы сүзләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Рәшит Мустафинның әнисе Бәдер Ниса апа тумышы белән Балтач районы Сасна авылыннан. Шуңа күрә Рәшит абыйның бала чагы, үсмер һәм җитлеккән чоры шушы авыл белән бәйле. Авылда гармунга бии торган Чабата биюен безнең ансамбльгә Раилә Гарипова һәм Рәшит Мустафин куйдылар. Сәхнәдә Чабата Соснинская.
Reşit Mustafa'nın muzikası hem sözleri İdil Yurt. ayrılsam yalnız başımın işlerimi. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başımın işlerimi. Ey dostlarım, dostlarımla dostlarım değerlerim. Ey dostlarım, dostlarımla dostlarım değerlerim. Yaş kömürler iki kilmi belli gösterdiler. Yaş kömürler iki kilmi belli gösterdiler. Yaş kömürler iki kilmi belli gösterdiler.
yaşırga güzel yol. Bas elinde gülsün, gidenler be gülsün, basında dur bakıtlı şapkalar gülsün. Bas elinde gülsün, gidenler be gülsün, basında dur bakıtlı şapkalar gülsün. Balık balık havalı dağda, tan gülsümünü uyada, tonlandırıp bizden gülsüm, bayurağını uyunada. Tonlandırıp bizden gülsüm, bayurağını uyunada. Bastı yandılar gülsün. Bas elinde gülsün, gidenler de gülsün, basında zürmerinde şarkılar gülsün. Bas elinde gülsün, gidenler de gülsün, basında zürmerinde şarkılar gülsün. Ансамбльнең хор күркеме. Рәшит Мустафин коллегалары белән фольклор экспедициясендә. Алар авыл хатын-кызларының шәл ябынып биюләрен күзәтәләр. Нәкъ шушы бию киләчәктә Казан кызлары композициясенә әверелә. Әлеге биюдә татар хатын-кызларының бөтен матурлыгы, сафлыгы чыгыла. Бу әсәр ансамбльнең алтын фондына кергән һәм әлеге көнгә кадәр аның репертуарында. Рәшит Мустафин музыкасы, Казан кызлары биюе.
үзенең ир егетләре. Хөрмәтле тамашачылар, Рәшит Мустафинның балалары да, оныклары да үзе шикелле бик талантлылар. Олы улы Искәндәр тавыш режиссеры һәм композитор. Искәндәр, каясыз? Олы кызы Ләйсән Мустафина Хәметова, Татарстанның халык артисты, танылган биюче. Урта кызы Әдилә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры оркестры солисты, Габой уен коралында уйный. Кече кызы Айсылу халыкара конкурслары лауреаты, музыка мәктәбен флейта классы буенча тәмамлаган. Оныгы Сөмбел Хәметова безнең ансамбльнең әйдәп баручы биючесе. Рәшит Мустафин үзенең кызларына булган мәхәббәтен кыз бала көендә тирән чагылдыра. Рәшит Мустафин музыкасы, Данила Валиуллина сүзләре, кыз бала. Солистка Татарстанның атказанган артисты Сирина Вахитова. Сәхнәдә Әдилә Мустафина.
Әдилә Мустафина. Менің де бір-екі сөз айтасым келе. Ғафу етіңіз, мен орысша айтамын, бітінсі аңлар үшін. Наш папа был вот по-настоящему для меня удивительным человеком. Например, потому что в детстве вот всем нужна была энциклопедия, а нам нет. Мы могли спросить у него все, что угодно, вот, касаемо любой темы вообще. Наука это, политика, география, а тем там численность какая население в этой стране? Вот столько. А какой там президент? Вот такой. Какой флаг? Вот. В общем, абсолютно все он знал. Вот, потому что, как сказать, вот он очень много, у него было увлечений, и он все делал это с любовью. Вот он любил все, что он делает, и поэтому у него все хорошо получалось. За что бы он ни брался, у него все было просто с блеском, по-другому просто он не мог. Он любил все, что он делает, он любил людей, он любил вот эту жизнь, да, был таким улыбчивым человеком. Вот все мне говорят, он говорит, у тебя вот всегда с улыбкой. Вот ты такой человек, которого не сходит улыбка с лица. Я не случайно еще сыграла вот это произведение композитора Александра Ключерева, так как вот он с папой очень тесно, как они вместе работали, он очень много интересных историй рассказывал, как они творили вместе, там, днями, ночами, работали над чем-то. И я думаю, что ему было бы приятно это услышать, надеюсь, что он это слышал. Я посвящаю тебе эту игру. Sümbül Hametova, Oyrat Zavidullin. Sahnede Aysulu Mustafina. Снова от меня ветер злых перемен тебя уносит, не оставив мне даже тени взамен. И он не спросит, может быть, хочу лететь я с тобой, желтой осенней листвой, птицы за синей мечтой. Позови
Я приду сквозь злые ночи и отправлюсь за тобой, чтобы путь мне не пророчил. Я приду туда, где ты нарисуешь в небе солнце, где разбитые мечты обретают снова силу высоты. Искала тебя сквозь года в толпе прохожих, думала, ты будешь со мной навсегда, но ты уходишь, ты теперь в толпе не узнаешь меня, только как прежде любя, я отпускаю тебя. Зови меня с собой. Позови меня с собой, я приду сквозь злые ночи, я отправлюсь за тобой, чтобы путь мне не пророчил. Я приду туда, где ты нарисуешь в небе солнце, где разбитые мечты обретают снова силу. Позови меня с собой. Айсылу Мустафина. Мен де екі ғана сөз айтырға тілеймін. Знаете, мне не верится, честно, то, что это концерт моего отца, то, что мой папа человек-история, и если бы не было его, не было бы и нас, правильно? Мы все очень гордимся тобой, Атьем. Это все для тебя, все эти гости собраны для тебя, все они пришли, чтобы посмотреть на твое творчество. Наверное, это все. Я очень сильно его люблю, ценю и буду помнить всегда. Айсылу Мустафина. Hürmetli тамашачылар, Рәшит Мустафинның композитор Сара Садыкова белән иҗади берләшүе Казан кичләре вокаль-хореографик композициясенә әверелә. Рәшит Мустафин аранжировкасы Владислав Уткин куелышында Казан кичләре. Диләре
Оркестровые произведения в исполнении оркестра Гленна Миллера, Дюка Эллингтона Рашид полюбил с детства. Слушал он эту музыку и играл любимые мелодии для себя и для друзей на баяне, на фортепиано на протяжении всей жизни. И не случайно в репертуаре Казанского джаз-оркестра под управлением Деринга впервые появилось произведение «Фантазия на татарские темы» на национальных гармониках. Это произведение исполнялось на многих сценах России. Эту музыкальную композицию публика всегда принимает с особым восторгом. Автор фантазии для национальных гармоник и джаз-оркестра – композитор Рустем Зарипов. В таком демократичном жанре, как джаз, очень много зависит от желания исполнителей. И толчком, собственно, послужило желание нашего народного артиста Рашида Мустафина что-нибудь такое особое создать. Главный дирижер оркестра. Если бы он это не воспринял как свое, как родное, несовместимые вроде, казалось бы, вещи, татарские гармошки и джазовый оркестр. Şirgeleysen yağmur yağan şakta, dağışıların dile koyasın. Dağışıların jiyip üstlerine, üstlerine dile koyasın. Dağışıların jiyip üstlerine, üstlerine dile koyasın. Üstlerine dile koyasın. Dağışıların jiyip Şirgeleysen yağmur yağan şakta, durumuzdan gına uzayı. Aldın denk asılman komşularga, amma kullarını süzali. Aldın denk asılman komşularga, amma kullarını süzali. Amma kullarını süzali. Şirgeleysen yağmur yağan şakta, sifa boyun nurga koyulur. Yüzlerine nurla sibelerde, mehabbeti bulup doyulur. Yüzlerine nurlar sibelerde, mehabbeti bulup doyulur. Mehabbeti bulup doyulur. Татарстанның атказанган артисты Дилара Палатова. Хөрмәтле тамашачылар, коллектив белән берлектә Рашид Мустафин 30лап илдә була. Франциянең Канфаланда үткән фестиваленең ябылу церемониясендә берләшкән оркестр белән идарә итә. Биредә Татарстан Республикасы, Франция, Испания, Коста-Рика һәм Бразилиядан булган оркестрлар катнаша. Оркестр башкаруында сәхнәдә самба.
Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблінің оркестр җитәкчесе Айрат Хайруллин. Хөрмәтле тамашачылар, сәхнәдә Рәшит Мустафинның якташлары, Балтач районының гармунчылар ансамбле. Балтач районының гармунчылар ансамбле. Сәхнәгә Рәшит Мустафинның якташлары Әсмәбикә апа һәм Габдулла абыйны чакырабыз. Кадерле Балтаччылар һәм хөрмәтле Сосновы кешеләре, менә бүген үзегез беләсез инде, нәрсә өчен килгәнне. Концертны карап утыруы бик күңелле, әмма яман су да шикелле бүген. Чөнки нинди зур дәрәҗәләргә ирешеп Сосновыдан чыккан Рәшит Мустафин бүген безнең арабызда юк, һәм аны зурлап Татарстанның җыр һәм бию ансамбле аның телегенә итеп концерт әзерләгән, рухына багышлап. Минем нәрсә әйтәсе килә? Мин Сосна мәдәният йортында үзегез беләсез, Сосналар. Үземне менә монда утырганда кара, мин нинди бәхетле кеше булганмын икән дип. Чөнки мин эшкә килгәндә иске клубта аның алты терәве бар иде. Шул вакытта мин яшь бер нәрсә белмим, бу тураның нәрсә икәнен дә белмим. Шуннан миңа җиткерделәр Түбән Соснага Мустафиннар кайткан, тормыш иптәше белән дип. Миндә әзрәк кыюлык бар инде, тукта төшим әле, бер журналист бирмәсләрме дип. Минем хәтердә, мин алардан попросить иттем, зинһар бер-ике бию өйрәтегез әле безгә яшьләргә дип. 2 көндә 2 менә дигән бию әзерләделәр. Рәшит уйнады, ул вакытта Розалия, ул бию куйды. Әле нинди вакытта, он йөкле вакытта бию куйды Сосналарга. Мин узак тотмыйм, бер шушы мизгелне генә әйтәм, аннан соң инде менә күрдегез, Сосниновский чабата. Менә аны
Бик китамады, туктат. Хәзер ни шуңа бәхетле Мустафин җырбию ансамблендә и шуңа миңа Папагулда радиотехник Райла Гарипованы китереп сылады миңа. Мә сиңа биюче теләсә нишләт дип. Мин аңа карадым да каттым инде. Беләсез, Тилогрикадан кизитектән шулай торып, алар белән бик элемтәгә кереп, дуслашып, безнең һәр смутер концертларын Мустафиннан киңәш алып, Райла Гарипова куйды. Аны балташлары белә инде, ул вакытта Соснаның гөррәгән вакыты. Менә мин ихлас күңелдән аларга бурычлы, ни өчен ул вакытта киемнәр юк, җыр-бию ансамбленең ишеге безгә һәр вакыт ачык булды. Бердән Мустафин үзебезнеке булгас, Райла белән икесе киңәшләштеләр дә, әвәләделәр дә чыгардылар теге чабатаны. Аның алымнарын төшереп алып китте. Монда бию әзер булганчы Балташка килеп чакырды, шул вакытта гына әйтте, Сосниновский чабата төшәсен дип. Менә ул тарихка кирип калды. Шулай бит. Оларга бик зур рәхмәт һәм тагы бер бөтен киемнәр белән дәген шушы җыр-бию ансамблебезне тәэмин итеп торды. Моны чыгарып тизгәч тә менә беренче номерда күргәнсезләр, безнең Сосналардан нак шундый кием киенеп узалдыма килде шулар. Ихлас күңелдән узак сөйләмим. Бик зур рәхмәт менә барлык ниләренә, Айрат Хамитовка да, ул да үз кеше булып бетте ул. Шулай безнең элемтә, менә 35 ел клубта эшләдем, бөтенесе дә элемтә безгә алар ярдәм итте һәм теге ачуланулар тагын Балташлар. Шулай Балташлар катышып, без алдынгы урыннарны бирмәдек. Шаватаның бер куплитен әйтмичә булмый. Рәхмәт бик зур. Яңадан bir şiiri генә бар. Ай, шавата, шашагата, bütün халыкны биетә Сосниновский шавата. Хәерле кешеләр, хөрмәтле тамашачылар. Монда инде яңадан өстәп кенә шуны әйтәсем калды. Мин инде кереш сүзләр әйтеп тормыйм. Шуңа күрә без 70-нче елларда оештырдык Тальянчылар ансамбле. 12 кешелек. Шушы 12 кешелек ансамбльне ул ансамбль белән каян без инде авыл балалары, авыл егетләре ул кадәр теге күргәнне шәтәү бит инде ансамбльне. Шуңа күрә менә монда безнең Рашид Мустафин ярдәмгә килде. Ул Соснаны онытмый иде, һәр вакыт кайтып бирде, һәр вакыт безнең белән янәшә булды. Мин аның белән инде яшь вакыттан ук Дустан мөнәсәбәттә яшәдек. Һәм менә соңгы вакытка кадәр без аның белән күрешеп, гел аңлашып, фикерләшеп яшәдек. Менә шушы оештырган 12 кешелек ансамбльгә кушылып, 13-нче кеше булып, ул безнең белән беренче урында концертка да катнашты. Шушы ансамбль белән без 2 мәртәбә Казанга бардык. Уйнагыз гармоннар ярышында катнаштык һәм бик күп кенә башка ярышларда катнаштык. Рәхмәт аңа бик зур. Biz аны бер кайчан да онытмаячакбыз. Ул безнең күңелләрдә Сосна, Балташ кешеләрнең күңелләрендә мәңге яшәячәк. Менә шуңа күрә аның бик яраткан көе бар иде. Монда яңгырады Балташ ансамблендә. Бу
Мәк шешеге деген кине бик яратайды, итальянда уйнарга. Мин шуны уйнарым дигәнем, но инде икенчесе белән аның инде аңа багышлап икенче бер уйнашым килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Җылы сүзләрегез өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, ансамбльнең баш балетмейстеры Раиля Гарипова Рашид Мустафинны зур рәхмәт хисләре белән искә ала. Диплом эше буларак куелган Казан кызлар җыены биюе куйганда маэстроның ярдәме бик зур була. Ул биюгә музыка яза. Бу шаян бию ансамбльнең алтын фондына керә һәм хәзерге көнгә кадәр аның репертуарында.
укучылар Владислав Уткин һәм Алсу Абашева. Рашид Мустафин родился 6 января 1946 года в Казани. Закончил музыкальную школу, и уже в общеобразовательной школе он принимал участие во всех школьных мероприятиях со своим баяном. Ни один концерт не обходился без него. За время обучения Рашид не раз награждался почетными грамотами и дипломами за участие в конкурсах. Позже учился в Ижевском музыкальном училище, а также закончил Казанский институт культуры. В 1964 году Рашид Мустафин возглавил трио баянистов Татарского государственного ансамбля песни и танца, а в 1972 году встал за дирижерский пульт. Много сотрудничал с известными композиторами и балетмейстерами Ключеревым, Рахимкуловым, Хабибулиным, Тагировым, Джаскаровым, Липаевым, а также аккомпанировал практически всем известным солистам: Ильхаму Шакирову, Альфие Авзалову, Тагиру Якупову, Ханави Шайдулину, Гали Ильясову, Хамдуне Демиргалиевой и многим другим. На Каннском фестивале во Франции аккомпанировал самой Мирей Матье. Мустафин Рашид Шакурович является создателем первого татарского национального оркестра, а при жизни имя маэстро было занесено в российскую и татарскую энциклопедии.
sahnede şayan biyu, bişli biyu. Хотя с детства Рашид очень любил музыку, но также сильно он мечтал быть летчиком. Работая в филармонии, он сам ходил в аэроклуб обучаться, а в 20 лет он стал курсантом аэроклуба, где обучался 3 года. Многие солисты филармонии побывали с Рашидом на аэродроме с выступлениями. Однажды, выполняя очередной полет, Рашид почувствовал запах гари, увидел искры из-под педалей и огонь. Он доложил на командный. Дали приказ идти на посадку, но двигатель стал терять обороты и скорость стала падать. Дали приказ прыгать,
Но быстро оценив все возможности, рискуя жизнью, Рашид решил садиться. Очень хотелось спасти самолет, и это ему удалось. В ансамбле узнали о его отважности из московской газеты «Комсомольская правда». Филармония и музыка оказались сильнее, но полеты на самолете, приборная доска ему снились до конца жизни. Мы друзья, перелетные птицы, только вы наш одним не хорош. На земле не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Чтоб с тоскою в пути не встречался, вспоминая про ласковый взгляд, мы решили, друзья, не влюбляться даже в самых красивых девчат. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. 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 Солистлар Руслан Мухамедзянов һәм Владислав Уткин. Рашид владел игрой на многих музыкальных инструментах. Это баян, всевозможные гармошки, дойра, курай, окарина, кубыс, гитара, фортепиано и на многих других. Хорошо играл на балалайке, использовал ее в русских танцах. Были случаи, когда приходилось экстренно заменять на концерте контрабасиста, и однажды это мастерство очень ему пригодилось. На гастроли в Германию был отправлен реквизит и музыкальные инструменты самолетом, который улетел в другую страну. Концерт нельзя было отменить. Артисты выступали в собственных костюмах. А Рашиду предложили не баян, а местный немецкий аккордеон. Аккордеон не баян. В правой руке фортепианная клавиатура. Несколько часов на подготовку. Отыграл отлично, весь мокрый. Только музыканты могли понять, что это было. Это можно было назвать музыкальным подвигом.
Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Рәсәйнең ат казанган һәм Татарстанның халык артисты Айрат Хаметов. Хөрмәтле халкым, хөрмәтле балташлар, сасналар, һәм инде безнең бөек шәхебез Рәшит улы Шәкүр. Мин рәхмәтле. Без бергә, без аның белән, һәм инде ул безнең күңелләребезгә мин яшәр, мин калыр, һәм инде төртләп яныр йөрәкләребездә, һәм без аны бик сагынабыз, юксынабыз. Музыка белән ул безнең белән. Сез бүген күрдегез нихәтле аның әсәрләре дөньяда. Состав чабатасы дөньяны бер тапкыр әйләнде инде. Шуңа күрә, Шакурыч, сүз сиңа. Уважаемые коллеги, артисты хора, артисты балета и музыканты оркестра, от всей души желаю вам крепкого здоровья и новых творческих успехов. Будьте счастливы! Güzel, mağdur
Hürmetli halkım, hürmetli tomoshaşımız, biz bit bäxetlisiz bolganda. Endigina oğurluklar bolsa da biz bärbir alарды жеңдебиz. Biz alga, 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 alga. Матур минем халкым, яшәр мәңге җир йөзендә балкып. Яшәр мәңге җир йөзендә балкып. Яшәр мәңге җир йөзендә балкып. Bir gene kişi житмемында. Лена, Лена, иди сюда. Хөрмәтле тамашачы, Леночка, от всего народа, от всего татарского народа хочу сказать тебе огромное спасибо за то, что ты с ним была до последней минуты. Низкий поклон за Рашита Шакуровича Мустафина. Һәрберегезгә бик зур рәхмәт. Шамил абый синанда аны әйтмиші булмый. Мәләхәт әйтәгәрә очраштыра. Безнең ветераныбыз Шамил абый әнәтегендә басып тора. Сабадан килгән ахырсы. Шакуровичны хөрмәт итеп. Ә бында шуңа күрә рәхмәт Шамил абый. Рәхмәт килгәнегез өчен. Без бергә. Хөрмәтле тамашачылар, концертны оештыруда зур ярдәм күрсәткәннәр өчен Балтач муниципаль районы администрациясенә һәм Балтач районы мәдәният бүлегенә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Хөрмәтле тамашачылар, шушының белән безнең концертыбыз тәмам. Игътибарыгыз өчен, килгәннәрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.